Мәскәү вәкилләрендә узып, бүтін Россия буенча беренче урынны алды. Түбән Камадан 14 яшьлек Азалия Вильданова медицина һәм социаль тәрбия компетенциясендә иң яхшысы булды. Ә бит бу аның World Skills чемпионатында беренче тапкыр гына катнашуы. Яшь һөнәр остасы белән без дә якыннан аралаштык. Сулыш алу аппараты белән ышанычлы эшли һәм үзенең пациентының сәламәтлеге торышын җентекләп күзәтә. Барысы да чын тормыштагы кебек булырга тиеш. Хаталар гафу ителми, югыйсә штраф баллар куела. Азалия Татарстанны яшь һөнәр осталарының илкүләм чемпионатында тәкъдим итте. Түбән Камадан 9-нчы сыйныф укучысы Россия буенча беренче урынны алды. Ул үз күнекмәләрен медицина һәм социаль тәрбия компетенциясендә күрсәтте. Первый этап проходил еще в декабре. У меня в школе нас... Беренче этап әле декабрьдә узды. Мине мәктәптә сайлап алдылар. Без Татарстан чемпионатына әзерләндек. Анда мин беренче урынны алдым. Шуннан соң берничә сайлап алу турын уздым. Россия беренчелегенә кадәр барып җиттем. 5 этап һәм финал артта калды. Азалиягә берничә модульне күрсәтергә кирәк була. Стационар һәм үй зонасы, пациентны ярдәмче хәрәкәт чараларына өйрәтү һәм рәсем постер ясау. Барлык этапларда да аны тренер-эксперт Светлана Сычева өйрәтә. Остаз кыз белән 1 елга якын эшли. Держали кулачки всей семьей. Йодрыкларны йомарлап кызыбызның җиңүен көттек. Бик ышандык. Аның база белемнәре нык иде. Россия ярышларында җиңүчеләргә skills паспорт бирелә. Без моңа бик шатландык. Эш бирүчеләргә бу паспорт булачак хезмәткәрләренең осталыгын бәяләү өчен иң мөһим документ. Эшкә урнашканда өстенлекләр бирә. Бу юлы чемпионат финалы дистанцион форматта беренче тапкыр узды. Мондый карарны пандемия сәбәпле кабул иттеләр. Тик Азалиягә бу үзен күрсәтергә һәм алтын медаль алып кайтырга комачауламады. Кыз киләчәктә үз тормышын медицина белән бәйләргә планлаштыра.